тавышы мұңы барда үз орнында нәрсесін аңламайсың. Ришат Бутыл яш болуына қарамастан аның язмышы шактый катлаулы. Гаиләсендәге югалтулар, беренче гаиләсе таркалу, тәтешкесе белән шәккенә аерылмый калу, инде амол белән дә килеп алып киттеләр. Хәзер сәламәтлеге какшады. Менә нәрсә генә булмаса да, нинди генә авыр матаулыкларга очрамаса да, аны халык барыбер үз итә, чын күңелдән ихлас ярата. Чөнки ул язмышның һәр сынавыннан соң торып баса һәм алга бара белә. Менә реанимациядән чыкты, ихтияр көчен җыйды һәм кабат сәхнәдә киләсе номинация. Зәлия ханым бүген безнең белән биредә, аны да сәхнәгә чакырабыз. Фирзә әфәнде кызганыч килеп өлгерә алмады, ләкин инде дипломны безгә һичшиксез тапшырабыз. Халык мәхәббәтен мәңге югалтмаячак. Безнең аудиотекага кертер өчен җырларның исемнәре турында әйтәм.